Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез! Аллаһ Раббыбыз кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдүр Расулуллаһ сүзләргә туры калып, әһәмиятле һәм инде бик мөһим булган тормышнын көне ул да булса җомга көнен хөрмәтләп, Аллаһ кушкан әмерләргә буйсынып, бүгенге көндә инде барчагызны да без җомга сәгатьләрдә Ярдәм мәчетендә сезне күрергә бик шат. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә адәм баласы ничек тормышны дөрес итеп алып барырга тиеш икәнлеген һәрвакыт безгә күрсәтә. Әгәр дә инде без Әби-бабайларны искә төшерсәк, ягъни бүгенге көндә булган хатирәләр һәм инде әһәмиятле йолалар, чыннан да, әти, әни, әби-бабай ул һәрвакыт бала өчен, оныклар өчен бик күркәм мисал булып тора. Әмма дә ләкин бүгенге көндә яшьләргә караганда бу мирас ул югала. Нәселдән нәселгә күчә торган гореф-гадәт тә аксый башлый. Һәм инде замана белән без әйтәбез, әйе, яшьләр хәзер башка тормыш алып бара. Әгәр дә инде тирәнрәк карасак, һичшиксез, менә бу тормышта адәм баласына Аллаһ Раббыбыз гакыл бирә. Гакыл белән адәм баласы яши. Әгәр дә карасак, әби-бабайлар мәчетне шулай бит инде бик авырлык белән сала-сала, сала-сала, җомгалар, гаетләр, бәйрәмнәр шулай ук мәчетләр тула иде. Һәм инде бер карт кеше, олырак кеше әгәр дә инде әйтсә, улым, кызым, монда шауламагыз дип, шыпырт, бетте. Бүгенге көндә әйтеп карап буламы яшьләргә? Әйтеп карасак, әллә нинди сүзләр яшьләр әйтә. Тәрбия. Ул менә бүгенге көндә, әлбәттә, замана башка, бер караганда, әмма дә ләкин кеше шул ук кала бит. Чөнки нәселдән нәселгә, нәселдән нәселгә шулай бит инде, шулай китте нәсел. Кеше шул ук. Тормыш та шул. Әмма дә ләкин кешенең яшәү рәвеше һәм инде тормышка ничек карый икәнлеген ул үзгәрде. Һәм Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә аңлата. Ягъни менә бу бик мөһим булган тормыштагы әйберләр. Әгәр дә инде гаилә, нәсел, гаилә белән, туганнар белән, балалар белән шулай бит аралаша икән, аңлата икән, ничек булырга тиеш, бу гореф-гадәт ул кала дигән сүз. Әгәр дә инде без салкынча карыйбыз икән, теге яки бу әйбергә, гаеп үзебездә. Ни өчен бала тыңламый? Чөнки бервакыт без әйттек, ярар, эшләсен әле. Икенче мәртәбә икенче гамәл, икенче сүз. Аннары бала тыңламый икән, ә ни өчен? Чөнки үзебез рөхсәт бирдек. Үзебез юл ачтык. Әгәр дә әйтәбез икән, юк. Еласа да, сораса да, юк. Балам, улым, кызым, ул дөрес түгел икән. Ул башкача булырга тиеш, аңлатып, Ә безнең вакыт юк аңлатырга. Без бит ашыгабыз, безнең тормыш бит инде. Мал куабыз. Шуның өчен, җәмәгать, бүгенге көндә булган проблемалар, алар шактый күп. Үзебездә дә һәм күбрәк балаларда, яшьләрдә. Яшьләр ничек тормыш алып бара, карасак, гомумән. Бик аеныч хәл, бик авыр. Чөнки инде балаларны шулай бит инде үстереп, тормышка җибәреп, без инде 100 процент чик әйтә алмыйбыз, ул дөрес юлда була дип. Намаз укучы гаилә булса да. Чөнки бүгенге көндә булган шәһвәт, кабахәтлек шулай бит инде. Һәм инде җәмгыятьтә булган, чыннан да, яшьләр арасында, туганнар арасында, дуслар арасында хәтта менә шул начар гамәлне бит инде кара әле. Авырлыгы юк аның. Эшләсәң дә, бер нәрсә дә беркем дә сине сине әйтми. Бер мәртәбә эшләде, икенче мәртәбә эшләде. Аннары гадәткә керә. Ул бит инде, җәмәгать, Коръәни Кәримдә без беләбез бит инде, Аллаһ Раббыбыз безгә аңлата, һәрвакыт менә иблиснең, шайтанның мәкере бар. Һәм инде мәкерлек белән адәм баласын алдый икән. Бөтен максат, туры юлдан аздырырга. Чөнки әгәр дә намазга кеше килде икән, ага, моны инде хәзер башка юлга шулай бит күндерергә кирәк. Нәфел уразаны тота икән, нәрсәгә сиңа нәфел ураза? Фарыз бар бит. Фарызны тот та бетте. Фарызны эшләсәң, җәннәткә керәсең, бетте бит инде. Максат шул, шул. Шуның өчен, җәмәгать, без изге гамәл кылып яки инде кылмыйча изгелекне үзебез аны белмичә Аллаһ яныннан ерак булабыз икән һәм шайтанга якынрак киләбез. Шулай ук, мәсәлән, сөннәт гамәлләр. Фарыз һәм сөннәт. Фарыз бит инде Аллаһ кушкан әмер, шулай бит инде. Ә сөннәт пәйгамбәр эшләгән, башкарган һәм инде безгә әйткән аны эшләргә. Ул сөннәт фарыз түгел. Фарызны эшләргә кирәк, мәҗбүри. Ну, мәҗбүри дип кеше аны аңлый, чөнки ул тиеш дигән әйбер. Ә сөннәт ихтыяри, карый. Вакыты бар икән, эшли, юк икән, эшләми. Әмма ләкин салкын караш бу әйбергә, сөннәткә битарафлыкны уята. Чөнки сөннәтне бер мәртәбә калдырасың, икенче мәртәбә калдырасың, аннары фарызны гына укыйсың, сөннәт фарыз түгел бит инде. Шулай килеп чыга. Без аны үзебез аңламыйбыз, әмма ләкин шайтанның төп асылы шул. Уң якта да ул, сул якта да ул, алга таба барсак та ул, артка таба чигенсәк тә, шул ук шайтанның вәсвәсе мәкере һәм аның гаскәре. Мәсәлән, һәрбер кешенең нечкә әйбер бар. Кемдер тарта, кемдер сүгенә, кемдер тагын нәрсәдер эшли. Намазга баса инде. Намазга баса, исламга керә, изге гамәл кыла. Бу гамәлләрдән ерак булырга карар чыгара үз-үзенә. Ага. Шайтан белә бит инде, нечкәлек кая, нәрсәгә басырга. Намаз укый ярар. Гамәл һәм гыйбадәт изге кеше намаз укый, сакал үстерә, түбәтәй кия, ураза тота. Әмма дә ләкин тормышта бит төрле хәлләр була. Нәрсәдер килеп чыга икән, авырлык. Хәзер бу авырлыкны бит инде капларга кирәк ничек булса да. Уй килә. Карале, бик авыр миңа. Бер нәрсә булышмый. Менә хәзер тартсам, эчсәм, сүгенсәм, җиңелрәк булыр дип, уй килә иң беренче. Ә без беләбез бит инде, Расулебез әйтә, Иннәмәл әгъмалү бинният. Шулай бит? Нияттән тора. Ага, ният китте. Озакламый гамәл булырга тиеш бит инде. Монда кеше бит инде әгәр дә салкын гакыл белән караса, үзенә туктый. Туктале, дөрес түгел икән. Аны эшләргә ярамый. Әмма дә ләкин үз-үзебезне кулда тоту бик авыр шундый вакытта. Кызган вакытта шулай бит инде, менә салкын караш белән карыйбыз, әйтәбез, әй, шулай икән түгел, моны эшләргә кирәк, бу хәләл, бу харам, бу тегеләй, бу болай. Әмма дә ләкин үзебезнең тормышта бер хәл булса, аны онытабыз. Шулай бит. Күзләрне ачсак, ул шулай, чын, ә ни өчен? Ни өчен? Чөнки без бөтенебез адәм балалары. Бөтенебездә нәфес бар, теләк бар, гакыл бар, әмма дә ләкин кемдер куллана, кемдер кулланмый. Шуның өчен, җәмәгать, иң беренче үзебездән башларга кирәк. Аллаһ Раббыбыз һәм Аның Расүле Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм безгә аңлаталар, ничек дөрес итеп тормышны алып барырга. Һәм тормышның, әлбәттә инде, яме, тәме бар. Гамәл һәм гыйбадәт кылу. Әгәр дә инде без иртүк тордык икән, бу шатлык, сөенергә кирәк. Без анарга сөенә алмыйбыз. Безнең гаилә, балалар бар, фатирлар, машиналар бар, әмма дә ләкин без сөенмибез. Чөнки яхшырак кирәк. Шулай бит инде, күзләрне ачсак, шулай. Бар бу әйбер безнең тормышта. Әмма дә ләкин әби-бабайлар, әгәр дә инде алсак, улым, кызым, канәгать булырга кирәк бит. Аллаһ Тәгаләгә шөкер әйтергә кирәк, рәхмәт әйтергә кирәк. Менә замана. Менә яшьләр. Чөнки хәзер, бүгенге гасырда, яшьләр доганы беләме, юкмы сорау. Әти-әнисеннән сора, әти-әнисе дә белми. Кыска гына дога, мәсәлән. Элек бит инде әби-бабай өйрәтә, өйрәнә бала, һәм инде бала э кызыгып шулай шатланып әтигә, әнигә сөйли икән бу доганы. Әти, әни, мин дога беләм. Әти, әни бу доганы белми. Бүгенге көндә җәмәгать әбисенә, бабасына без бит инде балаларны җибәрмибез, чөнки балаларны алар бозалар бит, дөрес тәрбия бирмиләр. Шуның өчен бүгенге көндә бала да белми бу доганы, әти-әнисе дә белми. Шулай килеп чыга. Шуның өчен, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә тәүфыйк-һидәят биреп, барчабызга да хәерле һәм бәрәкәтле юллар, нигъмәтләр һәм яшьләргә аңлатырга кирәк. Әгәр дә үзебез мисал булмасак, үзебез аңлатмасак, башка әйтүче була. Башка өйрәтүче була. Иблис, шайтан. Өйрәтә ул, ничек кирәк, шулай өйрәтә. Шуның өчен, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз ошбу шайтанның вәсвәсеннән ерак булып, хак юлда, сыратул-мөстәкыйм, дөрес юлдан барырга Аллаһ Тәгалә барчабызга да насыйп вә мияссәр кылсын. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ. Вәссәми'аллаһ.